Qadirli оқушыларым, biz sizin bilen химик реакция тигізлемесі тигізлерге ерендік. Әдәс қазір практикактан биримлер чишіп алайық. Бірінші бирим. Реакциялардың түбендегі схемаларында коэффициентлар қойыңыз. Birinci birimning cevabını qarab alayıq. Üçüncü reaksiyani birgelep tegizlik. Sizga anda bergen ferrum 2OH plus H2 aytib o'tganimcha vodorod 2 atom bilan yeri, shunga ko'ra indeksda godiy madda bo'laraq 2 yozamiz. Tegizlan vaqtda boshlab qo'yamiz uk. Demek bu reaksiyani yozgan vaqtda temir o'zigina qola, vodorod kislorod bilan tasha barliqqa kele ferrum plus H2O su molekulusu barliqqa kele. Qaraymiz. Kislorod sol yoqda 3 atom olingan, o'ng yoqda 1 atom olingan. Vodorod 2 atom. Temir sol yoqda 2 atom olingan, o'ng yoqda 1 atom olingan. Tegizleymiz, qaysi bizning eng zo'r son deb aytdik, shulay bit. Mak ferrum oldinda, ferrum 2OH molekulusunda bizning 3 litra. Mak tegizler için su molekulusu oldinda 3 qo'yam. Kislorod soni 3 tapqir 1 H kelib chiqdi. 3 tapqir 1 kelib chiqdi H. Qaraymiz temirni. Temirning indeksida tura 2. Sol yoqda ol 1 o'zigina tura. Demak temir atom oldinda qo'yamiz 2. Sanaymiz vodorodni. Vodorod bizning o'ng yoqda 3 tapqir 2 6 bo'lar. Sol yoqda da tegiz bo'lsin uchun 6 bilan 2 ga kelib chiqa H. Reaksiyamiz tegizlendi. Qolgan tegizlemelerini slaydda ko'rasiz. Birim номер 2. Химик реакция тигізлемесінің оң yoqdagi өлешін yazып bitirегіз һәм коэффициентлар қойыңыз. Исемләрен языгыз. İkinci birimning diriş cevaplarını slaydda көрәсіз. Әйдәгіз бірсін менің білән тағы біргелеп тегізлеп алайық. Фосфор плюс хлор 2. Хлор гади мәддә буларак 2 атом белән йөри. Шуннан соң куябыз ук. Язабыз фосфор, язабыз хлор. Фосфорның бу мисалда 5 валентны салынган. Хлор 7-нче төркемдә урнашкан. Демәк 8-дән алам 7-не, кала 1. Арта торганда иң түбән валентлыкны алабыз дидек. Мәк хлор 1 валентлы. Мәк 5 белән 1-гә урта кабатлы була 5, 5-не 5-кә белән 1, 5-не белән 1-гә һәм хлорның индексына килеп чыга 5. Мәк уң һәм сул якны карап алсак, уң якта безнең хлор 5 атом алынган, сул якта 2 атом алынган. Мәк аларга урта кабатлы була 10. 10-ны белән 5-кә була 2 молекула алдына куябыз. 10-ны белән 2-гә килеп чыга 5. Демәк без сезнең белән хлор атомнарын тигезләдек. Карыйбыз фосфорны. Фосфор була безнең монда 2. Һәм безнең сул якта 2 булсын өчен 2-не 1-гә беләм, килеп чыга 2. Демәк минем реакция тигезләнде. Тигезләнгәчтән без куябыз тигезлек билгесе. Өченче бирим белән танышып үтик. Химик реакция тигезләмәләрен языгыз. Бу очракта сезгә мәддәләрнең исемнәре бирелгән. Üçüncü birimning cevaplarını qarab alayıq. Cevaplarını slaydda görəsiz. Dördüncü birim bilen tanışып ötük. Яну реакциясында төшеп калган билгесез мәддәне языгыз һәм коэффициентларын куегыз. Әйдәгез берсе белән танышып алыйк. Сезгә билгесез мәддә, шул билгесез мәддәгә кушабыз кислород һәм килеп чыккан безнең H2O.
Реакциядан көрініп тұрғанша, реакцияның сулягына ненде химик элемент жетмесің, ненде химик мәддә жетмей. Ол біздің көрініп тұра водород. Язамыз водород. Водород біздің 2 атом белән йөрүче гади мәддә. Шуңа күрә водородның индексына куябыз 2. Карыйбыз, реакция тигезме, тигез түгелме. Мәк водород безнең сул якта 2 атом, уң якта шулай 2 атом. Кислород сул якта 2 атом, уң якта 1 атом алынган. Демәк, тигезлибез. Тотынабыз кислородтан, кислородлар тигез түгел. Демәк, 2 һәм 1 уртак кабатлы була 2, 2-не 1 бүләбез, су молекуласы алдына куябыз 2. Водород сул якта булды 2 атом, уң якта 4 атом. Шуңа күрә сул якта да 4 атом булсын өчен 4-не бүләбез 2-гә һәм водород молекуласы алдына куябыз 2-лене. Калган җавапларны слайдтан тикшерегез. Бишенче бирим. Билгесез мәддәне табыгыз һәм коэффициентлар куеп реакция тигезләмәсен язып бетерегез. Монда шулай ук нокталар куелган һәм шушы нокталар урынына билгесез мәддәләрне язарга кирәк булачак сезгә. Бишенче биремнең җавапларын слайдта күрәсез. Әйдәгез шулай ук берсен минем белән карап алыйк. Хром плюс O2. Кислород безнең 2 атом белән йөри. Мин сразу тигезлек куям. Язам хром 2 OH. Нигә шушындай алынган? Чөнки хром кислород белән реакция кергән вакытта хромның валентлыгы була H. Кислородның валентлыгы безнең билгеле 2. Шулай бит? Индекска шуңа күрә килеп чыга хром 2 OH. Тигезлибез. Хром сул якта 1 атом, уң якта 2 атом. Кислород сул якта 2 атом, уң якта 3 атом. Мәк шулай итеп, уртак кабатлы табыз кислородка. 2 белән 3-кә иң түбән уртак кабатлы 6 була. 6-ны белән 3-кә килеп чыга 2, 6-ны 2-гә белән килеп чыга 3. Кислородлар тигезләнде. Хромны карыйбыз. Хром 2 тапкыр 2 4 була. Мәк сул якта да 4 булсын өчен 4-не белән 1-гә килеп чыга 4. Реакция тигезләнде. Алтынчы бирем белән танышып үтик. Компьютерда формулаларны язган вакытта кайбер индекслар төшеп калган. Алар урынына ромб билгесе куелган. Реакция тигезләмәсендә коэффициентлар куелган исәпкә алып, төшеп калган индексларны языгыз. Алтынчы биремнең җаваплары белән танышып үтик. Берсен әйдәгез минем белән бергә тикшерик. Сезгә бирелгән CH һәм ром билгесе таркала. Барлыкка килә C плюс 2H2. Карап үтсәк, углерод сул якта 1 атом, уң якта шулай ук 1 атом. Водородны карасак, сул якта 1 атом бирелгән, уң якта 4 атом. Демәк, ром урынына нисан язган белер өчен 2-не тапкырлыйбыз 2 була 4 һәм демәк, алдагы формулада водородның индексына 4 куябыз. Калган җавапларны слайдтан күрәсез. Безнең шуның белән дәресебез тәмам. Алган белемнәребез киләсе дәрестә терәк булыр дип ышанып калам. Сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр.